Игелек маршрутлары акциясы кысаларында Кукмара волонтерлар үзәге Татарстан Республикасы районнарында волонтерлар хәрәкәтен үстерүгә юнәлдерелгән Игелек җире республика конкурсында җиңде. Конкурс направлен на одно. Әлеге конкурс муниципаль волонтерлык үзәгенә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Аларны матди техник җиһазлар, мебель, бизәлеш элементлары белән тәэмин итү һәм районда булган практикаларга ярдәм итү мөмкинлеге бар. Чарада волонтерлар хәрәкәтен үстерүгә, гамәлдәге эшчәнлегенә ярдәм итүгә ирекле оешмалар һәм инициативаларны төрле юнәлешләрдә үстерү өчен яңа шартлар булдыруга юнәлдерелгән хезмәттәшлек турында 3 яклы килешүгә кул куелды. Әлеге бәйге кысаларында Кукмара волонтерлар үзәгенә матди техник җиһаз һәм үз логотипы белән истәлекле язма тапшырылды. Форпост җәмәгать тәртибен саклау буенча яшьләр формированиеләре үзәге җитәкчесе Елизавета Кисил алга таба планнары белән уртаклашты. Бездә ел дәвамында тормышка ашырачак кайбер чаралар бар. Бу имин булмаган гаиләләргә, өлкәннәргә, ялгыз яшәүче гражданнарга ярдәм итү. Волонтер ул яраткан эшенә белгән күнекмәләрен кулланып, вакытын һәм чын йөрәктән бар күңелен биреп башкарган кеше ул. Ирекле оешмаларда катнашу өчен башка уңай яклары да бар. Бердәм дәүләт имтиханнарында баллар өстәлүдә өстенлекләре дә бар. Минемчә, бу 11нче сыйныф укучылары өчен бик актуаль. Чарада катнашучылар өчен Татарстан Республикасы Иреклеләр үзәге мәгълүмати ресурс үзәге белем бирү программасы оештырылган иде. Игелекле Татарстан проектының төп миссиясе ирекле белешмәләр эшенең нәтиҗәлелеген арттыру һәм төбәктә волонтерлар санын арттыру. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарәк, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.